TMTV. Ертең тұрам, балаларны уятам, ошатам, бақшаға һәм мәктәпкә озатып қалам. Минем гадәти көнем әнә шулай башарып китә. Аннары кыскасы тик торырга ирек бирмиләр. Җырчыларның көннәре ничек уза икән, көн тәртибе нинди? Менә шул хакта сөйләшеп алырга булдым әле үзләре белән. Димәк, музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз эфирда. Мин Айсылу Лера. Хит парадны Рәдиф исемле башкаручыбызның яңа клибы ачып җибәрә. Өйдә булса, минем иртә балалар бакчасына юл тотудан башына дип сөйләп китте ул. Аннары фитнеска барам, йөгерәм, бассейнда йөзәм, сауна кереп кайтам, төшкә аш ашыйм. Шуннан соң туп-туры студиягә юнәләм. Анда кичкә кадәр кайсы вакыт төнгә кадәр утырам, җырлар язам, җәй вакытларында бигрәк тә дип уртаклашты җырчы. Бүген Рәдиф кемнәр кирде арага җыры белән 15нче урында. Әйтче бәгърем, аңлат миңа, кемнәр кирде безнең арага. Онытырга тырышсам да, ялгызлыктан җаным сызлана. Төшләремә кирип, мине газаплама, йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Син калдырган назлар бирми онытырга, йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна. Күпме еллар үтсәләр дә, булган хисләр һич суынмады. Сине генә сөям дия, әйткән сүзләрең ялган булды. Төшләремә кирип, мине газаплама, йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Син калдырган назлар бирми онытырга, йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна. Төшләремә кирип, мине газаплама, йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Син калдырган назлар бирми онытырга, йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна. Төшләремә кирип, мине газаплама, йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Син калдырган назлар бирми онытырга, йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна. Син калдырган назлар бирми онытырга, йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна.
Чиратта Рафиль Джалалиев һәм Эльмира Гыйльфанова. Я җырлы гаиләнең әллә ни конкрет режимы юк икән. Көнебезне ничек телибез шулай үткәрәбез. Балалар булмаганда үзебезчә яшәп була әле. Аннары андый мөмкинлек булмаячак дип сүз куйдылар. Рафиль белән Эльмира бу теманы үзләре күтәргәч, әллә гаиләләре ишәя микән дип тә сорыйсы килде. Тик тыелып калдым. Вакыт барысын да күрсәтер шулай бит. Ә без әлегә йолдызлы парның сөюем җырына төшергән клибын карыйк. Yıldızlar turunda bilesin kilemi, Dilegin var iken yanıma kileli. Silermin yıldızlı süyüm hakkında, Kırırsın koynuma ürürsün perdanda. Yıldızlı süyüm uluzı mucize, Yıldızlı göklerge hıyallar yolsıza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlı suyuim uluzı mucize, Yıldızlı ko'klarga xiyollar yo'lsiza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlı ko'klarning yıldızı qishaqda, ikkovlab yonar biz baxtli o'shaqda. Sirlarini yıldızlar tinglarlar berilib, soqqina ayriningdan uberimi o'rilib. Yıldızlı suyum uluzı mucize, Yıldızlı ko'klarga xiyollar yo'lsiza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlı suyum uluzı mucize, Yıldızlı ko'klarga xiyollar yo'lsiza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlar kıstasa alarda xiyali, Bizning ko'k alarda yalg'iz turalmay. Yıldızlı suyuim tang yıldız bo'lgansin, Ko'nglim ko'gina nur bo'lib qo'ngansin. Yıldızlı suyum uluzı mucize, Yıldızlı ko'klarga xiyollar yo'lsiza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlı suyum uluzı mucize, Yıldızlı ko'klarga xiyollar yo'lsiza. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi. Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi, Sen sihri yıldızım jirda in yoqtisi.
Алина Даутовның ертәсе бутка һәм кахвәдән башлана. Көндез барлык эшләрен дә эшләп, кич китап укып ял итә икән җырчы. Китап укырга да вакыты калгач яхшы инде ул. Минем өчен бу мәсәлән фантастика беләндер. Алина Фәрин, үзеңә дә вакыт табарга кирәк шул. Бүген син 13нче урында. Әллә йөри читкә баралдым, сагынуга тезеп кара диеп, әйтәсеңдер кебек таялдым. Дәшми юздың бәлки йөрәгемне, әрнеп янсын әле дигәнсең. Сөюләргә түзгән йөрәк бит Рамил Әймәдинов шып-шын йокы чүлмәге икән. Әйе, җырчы моны яшереп тә тормый. Вакыт я кешеләр иртән тору өчен сәбәп түгел диде ул. Рәхәтләнеп төшкә кадәр йокы туйдырам, ләкин көннең икенче яртысын максималь дәрәҗәдә продуктив үткәрергә тырышам. Дусларга да вакыт табам. Көн дәвамында якын кешеләрем, яисә дусларым белән күрешмәсәм, бу көн минем өчен иң начар көннәрнең берсенә әверлә дип тә уртаклаштыра мин. Бүген ул җан гөлем җыры белән 2 позициягә күтәрелеп, хит парадының 12нче урынын яулый. Йолдыздай ялтыраган күк йөзеңдә, җыр яздым синең назлы исемеңә. Мәңгегә бергә булу хыялымда, сүрәтең һәр вакытта күз алдымда. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Ходаем инде безне айырмасын, мәхәббәт бар икәнен онытмасын. Мәңгегә күңле бездә җыр яшәсен, бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Әләне яннарыма. Рамил Галимҗанов башкаруындагы әлеге җыр 4 баскычка күтәрелеп, бүген 11нче позициядә урнаша. Күпләрнең күңеленә хуш килгән күрәсең. Көн тәртибенә килгәндә Рамил Тургай бик иртә тора. Шул вакытта ябалакларга хас булганча бик соң йокларга ята икән. Көн дәвамында бар булган эшләрне дә эшләргә тырышам. Җыр яздыру, клип төшерү, концертларга әзерләнү, булар барысы да көндәлек процесслар иде җырчы. Бу көндә җырлап үткәрик булмаса, әйдә Рамил, җырлап җибәр.
Исәннәрмесез? Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни, яннарыма дигән җыр. Утыр әле әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйләни, сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Назлы ярым дип җырлаучы Рузилә Хәйретдинова иртәнге 6-да ук тора икән. Ни өчен дип сорасагыз, җавабын әйтәм. Рузилә иртән бик тәмле итеп ашарга ярата. Иртәнге ашны пешерү өчен вакыт күп китә диде ул. Ә менә тамак ялаганнан соң эшкә барсаң да була. Яшы кызыбыз 8-дән 3-кә кадәр эшли дә, аннан аранжировка, клип, костюмнар, концертлар буенча тыз-быз чаба. Өйгә кайтып алганда сәгать инде 9:10 була диде Рузилә. Яшы кызның яңа иҗат җимешләрен көткән арада клипын карый торыйк. Диңгез буйларында мин уйлап йөрдем. Дулкыннарда синең төсеңне күрдем. Елама юксынма бер кайчан җаным, күңелем түрендәге назлы ярым. Кара кашым син минем җәүһәр ташым. Baktı senin күзләреңдә күзләрем. Йөрәгеңә җавап бирде йөрәгем. Елама юксынма бер кайчан җаным, күңелем түрендәге назлы ярым. Кара кашым сине минем җәүһәр ташым. Кулымны сиңа шатлык тулы тормыш юлына. Паршалыгыз чиратта шәшкә. Ул да үзенең көн тәртибе белән бик теләп уртаклашты. Башта кызыбыз Веснаны балалар бакчасына әйтә. Аннан үз эшләрем буенча йөрим дә яңадан бакчага юл тотам. Шул арада өйгә кайтып гаиләм өчен кичке аш әзерлим. Өстәл артында бергәләп ашаганнан соң, баланы йоклатканнан соң үзем өчен дә вакыт кала. Бераз телефонда утырып алам, битемә маскалар куям, кыскасы йокыга хәтле минутларны үземә багышларга тырышам диде ул. Шәшкәнең төнге күбәләкләр җыры бүген хит парадыбызның 9-нчы урынында. Яши башламаста, ялгыш юлда яшьлек, яшәмәгән килеш югала. Төнге күбәләкләр утта уйнап уша, бәрдәлә
Күтүбе бәхет юклыгына кайгырып Түнеге күбәләкләр утта уйнамыша Бәрдәләп көйә канаты Кызым йоклый йортта Кем баласы анда бәхет эзли йөрәк канаты Әмма Эльмира Сулеймановның ертәсе башкаларныкы кебек булса да, көн тәртибе аерылып тора. Баксаң, Эльмира көне буе үй эшләрен эшли икән, җыештыра, пешерә, юа, ә кич белән гаиләсен ашаткач, нишли буйлыйсыз? Телевизордан иң яраткан сериалын карый. Бразилиянең иң популяр клон сериалын җырчы инде 3нче тапкыр карый. Һәрвакыт 1нче тапкыр сыман юл көлеп. Бүген киноман Эльмира 8нче урында. Яраталмадың мине син, күпме сөйіп ерсәм дә, бергә булу язылмаган, күпме вәгъдә бирсәм дә, ташлыйм дисең китәсең, ник син шулай итәсең, мине ятларга калдырып, нигә ялгыз итәсең, ташлыйм дисең китәсең, ник син шулай итәсең, мине ятларга калдырып, нигә ялгыз итәсең. Кыяшта йылмайып үзең яныма килә идең, кайнар кочагыңа алып, гел назлап сөя идең, ташлыйм дисең китәсең, ник син шулай итәсең, мине ятларга калдырып, нигә ялгыз итәсең, ташлыйм дисең китәсең, ник син шулай итәсең, мине ятларга калдырып, нигә ялгыз итәсең. Dünyada бар нәрсә парлы, без генә парлы түгел. Сине югалсам нишләрмен, эзеле бәрни күңел. Ташлыйм дисең китәсең, ник син шулай итәсең, мине ятларга калдырып, нигә ялгыз итәсең. Айгөл Рәхимованың бер көне дә икенчесен кабатламый. Бер нинди графикта, режимда юк, ничек барса, шулай бара дип уртаклашты. Кичтән планнар төзеп, эшлисе эшләрне язып, режим буенча яшәүчеләр рәтеннән түгел җырчы кызыбыз. Бәлки кайчакта бу дөрес төрдә импровизация бер кайчанда комачауламый. Инде Айгөлнең үзенә сүз бирик. Хатын-кыз бәхете җырын башкаручы җырчыбызның үзенә дә хатын-кыз бәхете теләп калыйк әле. Назларым калды өелеп, тамырларыма тулып, яшнәмәгән яшен сыман, яумаган яңгыр булып, исмәгән назлы җилләре, атмаган шешкә булып, кыелырмы бөреләре, шәшәк атмыша сулып, ике дөнья кичәсе бар, ayırma rahatından, mahrum etmesin bu dünya, kadın kız bexetinden. İki dünya kişisi var, ayırma rahatından, mahrum etmesin bu dünya, kadın kız bexetinden. Şırlama eli jüriti, müzeklerini üzmegeş, uyladık köngül deryasın, kılıç salıp yüzmegeş, yaratan dime yüreknin, sulkın davul sizmegeş, nişi güzülmesin ümit, sınavlarga düzmegeş. İki dünya kişisi var, ayırma
Бүген ул 6-нчы урында. Иртән кичкә генә торам, чөнки йокларга бик яратам диде җырчы. Аннары балаларны, иремне озатам да рәхәтләнеп өйдә бер үзем музыка тыңлап җыштырам. Аннары тыныч кына утырып чәй эчәм. Шуннан соң эшләр буенча йөреп кайтам да яратканнарым өчен тәмле итеп кичке аш әзерлим. Менә бу минем хыялдагы көн тәртибе дип көттерде безне Иркә. Чынлыкта исә Иркә концерт гастрольләрдә йөреп күптән инде режим дигән әйберне оныткан. Тормыш режимын гастрольләр графигы алыштырган дисәк тә була. Хәер, популяр җырчыларның башкача була да алмый. Нәрсә юк инде алай дип сүз башлады Миндияр Шаймарданов. Иртән торып йөгереп кайтам, аннары укырга китәм, кичкә кадәр укыйм да кайтып ятам дип сөйләде җырчы. Әйе, Миндияр бүгенге көндә әле студент кына. Шуңа да карамастан ул инде өйләнгән һәм танылып килүче җырчы. Молодец, Миндияр. Илгир һәм максатчан егетебез бүген хит-парадның 5леген ачып җибәрә. Аңла инде, жаным мине аңла. Шикләремнән бер үк арала. Ике яклап булган ышаныштан шикле уйлар үзе тарала. Кояш нурын шыя бушларыма. Yazılarımны zinhar күзләр итмә. Күңел күген туман сармасын. Бәхетләргә юллар үзелмәсен. Ярты юлда өмет калмасын. Кояш нурын шыя бушларыма. Музыкаль каймак тапшыруның 4-нче урынын сәгать кебек Айлин исемле җырчыбыз яулый. Ни өчен сәгатьме? Хәзер аңлатам. 7:00 иртәнге аш, 10:00 фитнес яисә вокал, 13:00 төшке аш, 14:00дан 17:00га хәтле шәхси эшләр, кичке 6да гаилә белән кичке аш, кичке 7дән кичке 8гә хәтле саф һава сулау һәм кичке 9да йоклау диде җырчы. Сәгать кебек бит, барысы да минутлап язылган. Менә шулай кирәк ул, Фәрин Айлин.
Мен синең язмышыңда мағжизалы бір мезгілме, ескен жилме, үскен гүлме, махаббатың мен түгелме, ашығасың янарыма, атылған ақ йылдыз төсле, тартылуың шундый көчле, әйтерсің син метеорит, әйтерсің син метеорит, һәм мин магнит. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Аңлатуың мөмкин түгел, тартылуның серле көчен, таяна сизгер күңел, бәхетеңне тик таный бел. Ашык һәр чак янарыма, атылган ак йылдыз төсле, тойма укан төсле хисне. Син бит минем метеорит, син бит минем метеорит, һәм мин магнит. Син кайларда жаным дип җырлаучы Айдар Тимербаев көн тәртибе төзеп ятарга вакыт юк, иң мөһиме эшләнәсе эшне эшләргә кирәк диде. Тегесенә җыр кирәк, монысына сүзләр язасы, баланы илтәсе, аласы, хатынны, шушы төрле эшләр белән ниндидер конкрет режимга урын да калмый дип сөйләде ул. Айдар абый фикеренчә иң мөһиме эш эшлим дип ашарга онытмаска, ашасаң барысы да яхшы була диде ул. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламагандыр дә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Чиратта Арсен Камакаев сине күрәсем килә җырына төшерелгән клибы аңа почетлы икенче урынны алып килде. Котлыйбыз һәм Арсенның клибын карыйбыз. Сагынам сине җаным, уйыман чыклыйсың минем. Сине бигрәк нык яратам, матур җимешем мәхәббәтем. Сине күр
kurası kile Sin miğanı kirek Ko'nglim canım seni özli Biz birga bo'lganda baxtli ikki yurak Senden boshqa yaşay olmayim Arani muhabbatsini Yiroqdan qaytasi kelar Birga bo'luv o'zi baxt Yurak turinde singina Seni ko'rasi kelar Sen menga kerak Ko'nglim jonim seni özli Birinchi o'rinda eng erta turuvchi jirchi ismini oluvchi Landish Nig'majanova. 6-yilda o'qib Landish boshda irin oshadi. Anlari bolalarni uyatib, onlarni da ertangi osh bilan sildi. Shundan so'ng bo'sh kun to'g'ri kelsa, butun kunin uy ishlarini bag'ishlaydi. Ondan kechga tuba biram-biram bolalarin birsin maktabdan, qolgan ikisini bolalar bog'chasidan jiyib uyga qo'ydi. Bolalar bilan nash kelib o'ynaymiz, kitoblar o'qiymiz da, yunib yo'qlaymiz deb siladi Landish. Ungan bo'lgan jirchimizni birinchi o'rni bilan tabriklab, so'zni o'zina beramiz. Belgiledik, jirchilar bilan siylashdik. Shuning bilan muzikal qo'yma ketlar paradi oxirina da yaqinlashdi. Men Aysloviron sizning bilan sog' bo'lasham.